18 сағат 30 минут. Эфирда Татарстан хабарлары программасының төп шығарылышы, студияда Фәнис Камал, қайырлы кеш. Бүгінні мұндан 9 ел элек Қозан аэропортында зор фажиға болды. 2013 елның 17 ноябрінде Мәскеу-Қозан рейсі бойынша ұшушы самолет аэропортқа келіп жетерек жерге түшіп шортлады. Борттағы 50 кіші, 44 пассажир һәм 6 экипаж ағзасы халек болды. Бүгін аларны аэропорт территориясындегі мемориал янында еске алдылар. Һәммәсен исемләп атадылар. 1 минут тынлык игълан ителде. Хәтер мемориал янына фажигада гомере өзелгән кешеләрнең туганнары, дуслары, хезмәттәшләре һәм хөкүмәт органнарыннан вәкилләр килгән иде. Старший малай инде 84 елғы. Шул шешек баласы қалды инде. Бик зар ойлана матурына малай иде. Тула. Истен шықмай инде 1 грамда даже. 1 грамда. Күптен язылған бит инде. Кемнең кашан китәсен, кашан киләсен. Анда бер шәт тумыян. Авыр инде. Бүгін Баулыда махсус операцияда халек болған 27 яшьлек Сергей Черемухин соңғы юлга заттылар. Аның гомере 7 ноябрьдә хәрби бурычын үтәгән вакытта өзелә. Ул чын батыр иде. Ватанын үз халкын яклап көрәште диләр аны якыннан белүчеләр. Хушлашу мәрәсименә бик күп кеше җыелды. Егетнең август аенда гына кызы туган, ә үзе махсус операциягә кергәннән соң 1 айдан халек була. Тугры дус, гаделлек яратучы, көчле халыклы, курку белмәс офицер. 27 яшьлек Сергей Черемухин якташлары хәтерендә әнә шундый булып калачак. Ул Баулының 6-нчы мәктәбендә белем алган. Озатырга килүчеләр арасында аны укыткан мөгаллимнәр дә бар иде. Туган ягына кайтканда мәктәпкә кермичә калмый иде. Ул укыганда да ярдәм итәргә генә торды. Бар кеше аның дусты иде, бик яхшы укыды, биргән сүзендә ныктырды. Он был очень хорошим, отзывчивым. Ул бик ярдәмчел, тормыш сөючән, аралашырга ярата иде. Рязанда хәрби уку йортын тәмамлаганнан соң кайтып уй фикерләре белән уртаклашты. Аның планнары бик зур иде. Хәрби булуы белән горурланды. Мәктәпне тәмамлаганнан соң Әлмәтнең политехник техникумына укырга кергән. Аннан армияга китә. Шуннан соң Рязанның һава десантчылары әзерли торган югары училищесында белем ала. Аны быел гына тәмамлаган. 7 октябрьдә Украинага махсус хәрби операциягә җибәрелә. Нәкъ 1 айдан 7-сендә вафат булган. От имени президента Республики Татарстан. Рөстәм Миннеханов, Фәрит Мөхәммәтшин һәм үз исемемнән кайгыгызны уртаклашам. Сергей күрсәткән батырлык безнең хәтердә мәңге сакланыр. Киләчәк буын өчен үрнәк булып торыр. Как истинный воин, погиб защищая свою родину. Сергей Черемухин ватанны һәм безнең киләчәгебезне саклау өчен көрәште. Гомеренең соңгы көненә кадәр хәрби антына тугры калды. Офицерны бүген Баулыда хәрбиләр шәҗирләделәр. Аның хатыны һәм кечкенә кызы калды. Баласы августта гына туган була. Сергей Черемухин батырлык орденына тәкъдим ителгән. Баулыдан Чулпан Касымова, Айгөл Хидиятуллина, Артем Артемьев, Яңа гасыр каналы. Актанышның 1-нче урта мәктәбендә исә махсус хәрби операциядә халек булган якташлары Руслан Ибатуллинны искә алдылар. Аның гомере 12 ноябрьдә өзелә. Мәктәптә аңа багышлап хәтер почмагы булдырганнар. Киләчәктә мемориаль токта да урнаштырырга җыйналар. Подполковник 872-нче үзйөрешле артиллерия полкы дивизионы командиры шушы мәктәптә белем алган. Укуын тәмамлагач, гаиләләре белән Казанга күченеп килгәннәр. Соңрак егет тормышын хәрби хезмәт белән бәйле. Аңа 41 яшь була. Аның турында да шундай мемориал доска булдырып, шу үзебезнең укучыларны, балаларга яңадан соң алардан үрнәк алырга, алар белән кызыксынырга һәм аларның хәтерләрендә саклар өчен бу зур этәргеч булыр дип уйлыйм. Махсус хәрби операция вакытында халек булган тагын бер егет Шәүкәт Мәннаповның гаиләсе аның шәхси әйберләрен Татарстанның кадет корпусына тапшырды. Ул Түбән Камада әлеге уку йортын тәмамлаган була. Егетнең тул калган хатыны, әтисе, апасы һәм дуслары музейга хәрбинең киемнәрен, медаль, фотосурәтләрен китерде. Офицер, өлкән снайпер 28 яшьлек Шәүкәт Мәннаповның гомере октябрьдә Луганск халык республикасында өзелә. Шәүкәт Мәннапов вафатыннан соң батырлык орденына тәкъдим ителә. Вот эта форма моего сына. Улыбызның батырлыгы белән горурланабыз. Бу аның изге бурычы. Ул гел офицер булырга хыялланды.
Он стремился быть офицером. Всегда на позитиве, всегда веселый. Аның күңеле гел күтәренке иде. Мин моңсуланып китсәм, шунда ук апам елмай инде дия торган иде. Взгрустнешь, он всегда: так, сестра, где улыбка? Все, он всегда был такой живой. Татарстан премьер-министры Алексей Песошин аренда өчен түләүне кичектирүү турындагы буйрыкка кул куйды. Ул өлешчә мобилизация буенча хәрби хезмәткә чакырылган физик затлар, шәхси эшмәкәрләр һәм килешү буенча хезмәт итүчеләргә кагыла. Аренда түләүен кичектерү мобилизация вакытына һәм тагын 90 көн гамәлдә булачак. Кирәк булганда озынайтылырга да мөмкин диелә әлеге документта. Фәрит Мөхәммәтшин яшь гвардиянең Татарстандагы бүлеге әгъзалары белән очрашты. Әлеге иҗтимагый оешма барлыкка килгәнгә инде 17 ел. Аның һәр районда бүлекләре бар. Республикада яшь гвардия сафларында 3000-нан артык егет һәм кыз тора. Дәүләт советы рәисе бүген иң активларны бүләкләде. Яшь гвардиячеләр ватанпәрвәрлек, социаль һәм экология юнәлеше буенча эшли. Быелның февраленнан гуманитар ярдәм күрсәтәләр. ЛНР һәм ДНРга 142 тонна йөк җибәрелә. Волонтерлар анда барып та халыкка булыша. Мариупольда булдым, март айында. Иң беренче иттереп бардым. Психологик ярдәм ясадык, медицинская помощь ясадык. Без анда кешеләргә перевязкалар, ниләр ясадык инде. Ул эш безнең берничек тә тукталмый. Ничек без аны мартта башладык. Әлеге вакытта безнең республикадан 20 кеше китте. Һәм без бу эшне быелны да һәм икенче елга да алып барачакбыз. Безнең эшебез халык белән эшләү, яшьләребез белән эшләү. Бу бит инде молодая гвардия дибез. Яшьләр гвардиясы, Бердәм Россия партияның. Бу эш республикада озак елларда шактый зур дәрәҗәгә җитте һәм үзенең кирәклеген менә бу проектлар, программалар аркылы бу программаларда катнашучы яшьләребезнең санын арттырып, бер зур эш гаилә корган кебек матур иттереп эшлиләр. Иртәгә һәм ял көннәрендә республикада һава торышы үзгәрәчәк. Татарстанга көньяк-көнбатыштан килүче циклон йогынтыясы, көчле кар явачак, секундына 18-19 метр тизлектә җил һәм буран булу ихтимал. Юлларда бозлавык урыны белән кар салачак. Якшәмбедә синоптиклар тотрыксыз һава торышы фаразлый. Юлларда сак булырга, буран чыккан очракта куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәргә киңәш итәләр. Республиканың юл оешмалары 1 ноябрьдән кышкы режимда кизү тора башлады. Трассаларны кар капламавын камералар аша күзәтәләр, метеостанцияләрдән мәгълүмат алалар. Ноябрь башында уздырган киңәшмәдә Рөстәм Миннеханов буран булган очракта юлларны тиз арада тәртипкә китерү өчен әзер торырга кушкан иде. Чөнки узган кыш бик карлы булды. Техниканың әзерлеген Алексеевск районына кайтып, Илдар Сафиуллин күрде. Машиналар һәр чакта чыгарга, кабынырга әзер. Динар Салахов 8 ел КамАЗда эшләй. Кыш айларында аның төп бурычы юлларны кардан чистарту. Беренче мәлне турмузларны карап чыгабыз, ходовойларны инде, балансирларны, рулевой тягларны, рулевойларны. Аннан соң агрегат таккач эшләтеп карыйбыз. Узган ел кар күп булды. Алдагы елларны 1-2 көн кар явып торса, 1-4-5 көн әле ял итәргә була. Үткән кыш вроде чистарттың, ситтең. Кайтып кына базага бастың, 2 сәгатьтән тагын кар ява. Сменла, братна, көндезге смена, братна төнге смена. Дорожный машиналар бөтенесе дә әзер. Һәрберсендә адвалы, оборудованиесе тора инде. Һәрбер машина 2 кеше эшләячәк. Кышкы техника 1 ноябрьдән бирле тәүлек буе кизү тора. Сезон арасында автомобиль паркында яңартканнар. Ремонтлар буенча 15 октябрьдә ремонт эшләре бетерелде техникалар буенча. Бүгенге көндә алар барсында 2 водитель, 2 механизатор белән куелган дежурствога. Безнең бүгенге көндә Алексей Дрострой буенча 160 штук техника кышкы көнгә хәзерләнгән инде. Бүгенге санкциялы шартларда кайдан запас яслар табырга дип аптырысы юк. Әлеге ышанычлы нык КамАЗлар үзебездә җитештерелгән. Шул ук вакытта монда заманча технологияләр һәм отышлы агрегатлар да кулланыла. Менә игътибар итсәк, КамАЗның бу ягында канат сыман шундый агрегат беркетелгән. Ул олы юлга чыккач менә шулай ачыла һәм инде юлны эттерү киңлеге 1/1 арта дигән сүз. Ягъни бер КамАЗ 2 техника өчен эшли килеп чыга. Әлегә бураннар юк, техника юлларны карап йөри. Бурылышларда, күперләрдә бузлавык хасил була. 50 000 тоннага якын катнашма әзерләнгән. Таныш районында онлайн режимда күрсәтелгән кар
Алексеевск, Белярский юлын қарасақ, Алексеевск районын хәрге вақытта қар юк. Бу юллардагы оператив кизүү туруу үзәге коядыр кар ява башласа яки асфальт бузданса, юл өслегендәге җиһазлар һәм баганадагы камералардан мәгълүмат монда килә. Диспетчер җаваплы оешмага хәбәр сала. Татарстанның региональ юллары буенча бөтен хәзерге вакыттагы ситуация шушы экраннарга чыгарыла. 13,500 километрдан артык юллар бар безнең карамакта. Транспорт министрлыгында әйтүләренчә, алар ЮХИДИ инспекторлар белән район юлларын карап чыккан. Кайбер участоклар предприятиеләр карамагында булмаганга тиешенчә чис тартылмый. Исполнительным комитетом, если были там выданы замечания, Башкарма комитетларга кисәтү ясалды. Муниципалитетларда юл өчен җаваплы оешма бар. Алар юлга сибу өчен катнашма әзерләп куя. Быел эш былтырга караганда нәтиҗәлерәк булыр дип ышанам. Кышкы авариялар булмасын, внимательность кирәк. Тут все зависит от водителей, мне кажется. Как они себя ведут на дороге. Татарстандагы федераль һәм төбәк дәрәҗәсендәге юлларны, күперләрне 40-ка якын оешма карап тора. 1200 якын техник һәм 500 мең тонна комлы тузлы катнашма әзерләп куелган. Алексеевск районыннан Илдар Сафиуллин, Ләйсән Сәетова, Яңа Гасыр канал. Татарстан сулыкларын буз каплый башлады. Кайбер елга күлләрдә аның калынлыгы 2 сантиметрга җиткән, ләкин әле бузга чыгарга куркыныч. Кешене йөри алсын өчен ул кимендә 7 метр булырга тиеш. Халыкны кисәтү өчен коткаручылар сулыклар янында махсус пунктлар ача башлый. Иртәгәдән республикада шундый 10 пункт барлыкка киләчәк. Алар балыкчылар һәм кешеләр бузга күпләп чыга торган җирдә булачак. Республиканың барлык районнарында да кагыйдәләрне бузучылар ачыклана, халык белән профилактика эше алып барыла. Кеше менә бозын калынлыгы юка булып шунда бузга чыкса икән, андый кешегә инде административ штраф яны 2000-гә кадәр. Тимер аяклар белән бузга чыгу өчен бозын калынлыгы 12 сантиметрдан да ким булмаска тиеш. Бүгенге көндә әлбәттә инде мондый бозын калынлыгы юк. Шуңа күрә бузга чыгарга әле бик иртә. Күченеп кенә китәр идек, мөмкинлегебез юк. Казанның төньяк-көнбатыш урамындагы 14нче йортта яшәүчеләр безнең редакциягә шулай дип мөрәҗәгать итте. Аларның йортларында 6 ел җыллык юл. Бер тапкыр да төзекләндерелмәгән бина тузган, шундый шартларда 15 гаилә яши. Тораклары яшәү өчен яраксыз дип таналса да, алар моннан күченә алмый икән. Ни өчен бу йорт турында барысы да оныткан соң? Бу хакта тулырак Илгиз Шәкүров. 16 елдан бері сүсіндей пешкелер білен жылытамыз. Тәрәздерден суаға қап-қара бүтін жерде. Мәне силапан тұра. Роза Денисова бу йортта 30 елдан артык яши. Бүлмә сайын айрым жылыткыч торуына, диварлар күгәрүенә, җил үтеп кермәсен өчен капланган тәрәзәләргә ияләшкән инде. Менә 2 радиал белән җырлыйбыз. Менә, например. Авырында урбусан ничетәсең соң инде хәл. Төньяк-көнбатыш урамындагы 14нче йортка җылылык бирүне туктатканнарына 6 ел булган. Әле ярый электр бар диләр. Шундый шартларда хәзер 40тан артык кеше яши. Монда бала үстерүче яшь гаиләләр, пенсионерлар, инвалидлар бар. Конвекторлар көне буена эшли. Без ашарга пешерер өчен конвекторны сүндерергә тиеш. Өйдә, естественно, салкын. Безгә сайларга кирәк либо ашарга пешерергә, либо өйне җылытырга. 4 катлы бу бинаны элек үз котельнясы җылыткан. Бина Татплот Овощпром дип аталган оешманыкы була. Беренче һәм икенче катта офислар, 3 һәм 4 фатирлар урнаша. Заманында монда фатирларны шул оешмада эшләүчеләргә бирәләр. Тик 2016 елда Татплот Овощпром бөлгенлеккә төшә. Вот эта фирма вся обанкротилась. Шуннан соң бу бинаны 3 физик затка саттылар. Яңа хуҗалар бездән ай сайын 10 мең сум акча сорый башлады. Без моның белән килешмәдек һәм прокуратурага мөрәҗәгать иттек. Шуннан соң суд була. Йортта яшәүчеләр анда җиңә. Бинаның элек офислар урнашкан катлары физик затларныкы булып кала. Фатирларны шәһәр балансына күчерәләр. Шәһәр хакимияте социаль найм буенча яңа торак тәкъдим итә. Тик моның өчен документларны тәртипкә китереп, фатирларны рәсмиләштерергә кирәк. Аннан соң гына социаль найм алу өчен килешү төзеп була. Договора соцнайм с нами не заключают. Имеш без диварларны күчереп, фатирларда үзгәрешләр ясаганбыз. Шәһәр хакимияте шул үзгәрешләрне теркәргә кирәк ди. Тик моның өчен һәр фатирга һава йөрү җайланмасы вытяжка урнаштырырга кирәк. Һава йөрү җайланмасы урнаштыру бер яктан кыйммәт, икенче яктан куркыныч, чөнки бина булай да җимерелеп бара ди кешеләр. 4 катлы әлеге бина 1976 елда кулланылышка тапшырылган. Монда яшәүчеләр сүзләренә караганда шул вакыттан бирле бер тапкыр да капиталь ремонт булмаган. Хәзерге вакытта бинаның бер катында хәлләр менә шулайрак, стеналар күгәреп беткән, аларга хәтта кагылырга да ярамый.
Шушы еллар эчендә йортта яшәүчеләр кая гына мөрәҗәгать итмәгән. Федераль яисә шәһәр программаларына өмет итәләр. Бу елның апрелендә махсус комиссия бу бинадагы фатирларны яшәү өчен яраксыз дип тапкан. Хәзер гаиләләр нишли ала? Без шушы сорау белән Казан хакимиятенә мөрәҗәгать иттек. Хәзер кешеләрне 2017 елның 1 гыйнварына кадәр авария хәлендә дип танылган торактан күчерәләр. 14 йорттагы бүлмәләр яшәү өчен яраксыз дип танылган. Ә федераль программага кертү өчен нәкъ менә авария хәлендә дип танырга кирәк. Моны раслаучы документ булырга тиеш. Әлеге махсус документны алу өчен фатир хуҗаларына торакның торышына бәя бирү белән шөгыльләнә торган оешмага мөрәҗәгать итәргә кирәк. 14 йортта яшәүчеләр моның өчен акчабыз юк диләр. Башкарма комитет җавабында йортны шәһәр программаларына кертү турында сүз бар, әмма моның өчен документларны тәртипкә китерергә кирәк. Для того, чтобы узаконить перепланировку, необходимо диварларны күчереп, фатирларда ясалган үзгәрешләрне теркәү өчен санитар-эпидемиология станциясе һәм башка дәүләт органнарыннан раслаучы документлар да кирәк була. Бу торак санитар нормаларга туры киләме, юкмы, алар шуны ачыкларга тиеш. Монда ничектер эткә, эт койрыкка килеп чыга инде. Белгечләр төньяк көнбатыш урамындагы 14 йортта яшәүчеләргә судка мөрәҗәгать итәргә киңәш итә. Яисә йортны аварияле хәлдә дип тануларына ирешергә кирәк. Ә алда кыш, алар аны кабат салкын өйләрендә каршы алачак. Онытылган йортка игътибар бирүче табылырмы? Без бу хәлне күзәтеп торачакбыз. Илгиз Шәкүров, Рамил Галиуллин, Гадел Миндубаев, Ләйсән Сәетова, Яңа Гасыр каналы. Дәвам итәбез. Казанның 9-нчы гимназиясендә башлангычта укучылар 87-нче гимназиягә күчерелә, калган сыйныфлар өйдә белем алачак. Узган атнаның шимбәсендә мондагы бер бинада гадәттән тыш хәл килеп чыккан иде. 5-нче блокта идән плитәсе җимерелеп төшә, диварда ярыклар барлыкка килә. Ул бина августтан авария хәлендә дип табылган була, ремонт барган. Казанда Җәмәгать мәчете проекты конкурсында җиңгән 2 эшне бер итмәкчеләр, тик авторларның берсе моны мәгънәсезлек дип атаган. Ни өчен? Бу хакта Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Казанда яшәүче Гөлүсә Закирова ел китапханәчесе Бөтен Россия конкурсында җиңү яулады. Ул иң яхшы Тифло китапханәче номинациясендә көч сынашкан. Гөлүсә 2021 елда начар күрүчеләр китапханәсендә эшли. Алар өчен күп проектлар булдырган шәхес. Җиңү белән ВКонтакте челтәрендә аны Рөстәм Миннеханов та котлады. Гадәттә мондый белгечләрнең эше күренми. Алар ярдәме белән начар күрүчеләр китап укый, спектакльләр карый. Чын күңелдән җиңүегез белән котлыйм дигән президент. Хакимият халыкны эш белән тәэмин итүчеләр һәм профсоюзларның килешү нигезендә эшли башлавына 30 ел булган. Шул уңайдан бүген Казанда фәнни-гамәли конференцияда узды. Форумда катнашучыларны Фәрит Мөхәммәтшин сәламлый. 30 ел элек республикада социаль хезмәт мәсьәләләрен көйләү буенча 3 яклы килешү төзелгән була. Татарстан илдә социаль хезмәттәшлек конституциядә беркетелгән беренче төбәк булды. Хәзер республиканың профсоюзлар федерациясе Россиядә иң зуры булып санала. Аңа 713 мең кеше һәм 5 меңгә якын һөнәри берлек кергән. Через этот инструмент до власти, до правительства нашей республики доходят злободневные вопросы в трудовых коллективах. Доходят до нас вопросы, которые надо решать на уровне республики или на уровне федерального центра. Татарстан торак төзеп тапшыру буенча планны вакытыннан алда үтәгән һәм Идел буе федераль округында беренче, Россия буенча 5-нче урынны алган. Бүгенге республикада 2 миллион 990 мең квадрат метр торак кулланылышка тапшырылган. Шәхси йортлар күп төзелә. Шул ук вакытта яңа йортларда фатир сатып алучылар 28%-ка кимегән. Булар хакында бүген Татарстанның төзелеш, архитектура һәм торак коммуналь хуҗалык министры урынбасары Илшат Гыймаев журналистларга сөйләде. Аннан төзелеш өлкәсендә кадрларга ихтыяҗ бармы дип та кызыксындылар. Частная мобилизация безгә дә катнаштырды строительный отрасльгә. 3% может быть кагылды кешеләргә. Критичный нәрсә булмады строительный отрасльгә. Иностранный рабочийларга караганда алар хәзер буладлык әзерләгән иде. Шуңкалның теге күләме шул 3 меңнән артык артмый инде ул. Шул тирә бара. Берәүләр борынгы юлларны искә төшерә, кемнәрдер милли ризык белән сыйлый, өченчеләре биек шәхесләребезне барлый. Бүген Башкалада татар мәдәнияте үзәкләренең безнең кавым фестивале узды. Ул Россиядә халык сәнгате һәм мәдәни мирасын саклау елы уңайыннан оештырыла. 4 номинациядә 80ләп җиңүче. Алар Россия төбәкләре, Татарстан районнары, Эстония, Төркия кебек чит илләрдән катнаша. Барысы да татар мәдәнияте үзәкләре эшен тасвирлый. Яшь буын нинди шәхесләр үрнәгендә тәрбияләнә, татарларны нинди гореф-гадәтләр берләштерә. Булар хакында Инзилә Хөсәйнова.
Тәмле ризыклар алып килдек без фестивальгә. Оныклары кичкенәдән үк аш-су серләренә төшенеп үсә. Әби бабай тәрбиясе көчле Нуриевлар нәселендә. Фестивальдә татар халкының милли ашлары номинациясендә җиңү яулаганнар. Әби, әни һәм онык бергәләшеп гүбәдия пешергән. Бу уннар бәйләнешен гаиләдәге кыйммәтләрнең киләчәккә дә мирас булып калуын күрсәтергә теләгәннәр. Татар халкының милли ризыкларын, гореф-гадәтләрен онытмыйбыз, саклыйбыз һәм аны дәвам итәргә тырышабыз. Күп фәнни эшләр сыйган иде ул. Дөньяны гизгән портфель дип йөртәбез инде без аның. Пермь краеннан ук килгән татарлар да бар. Якташлары күренекле шагыйрь, галим, җәмәгать эшлеклесе Рәшит Ягъфәровның татар дөньясын танытуга керткән эшләре, иҗаты хакында мәкалә язып җиңү яулаганнар. Бөек шәхесләрне оныттырмау, алар үрнәгендә яшьләрне дә тәрбияләү төп максатыбыз диләр. Рәшит Ягъфәров монда эшләсә дә, монда эшчәнлеге кайнап барса да, ул безнең якташыбыз. Бу дөньядан тизгенә китеп барса да, күп мирас калдырган шәхес, күп эш эшләгән шәхес. Җиңүчеләрне 4 номинациядә бүләклиләр. Татар шәхесләре, халкыбызның гореф-гадәтләре, милли ашлары һәм уку йортларында музейларның эшчәнлеге хакында мәкалә язучылар, видео төшерүчеләр, үз эшләрен җибәрүчеләрнең 80-е бүләкләү тантанасында катнаша. Татар халкы ул камил милләт. Шуңа күрә без аны төрле яклап камиллеген күрсәтергә тырыштык. Килгән һәрбер кеше, фестивальдә катнашучылар дип әйтүем, алар инде безнең менә киләчәктә безнең телебезне дә, гореф-гадәтләребезне дә, милли ашларыбызны да буыннан буынга тапшырачаклар. Минем иманым камил. Әлеге фестиваль инде 3нче мәртәбә үткәрелде. Халкыбызның йолалары, теле, мәдәнияте белән танышу өчен бу иң мөһим мәйданчык диештыручылар. Инзилә Хусаинова, Олег Мыльников, Яңа гасыр каналы. Тагын ярты сәгатьтән Акбарс командасы Санкт-Петербургның СКАсы белән уйный башлый. Олег Знарок командасы соңгы 3 уенда оттырды. Барыслар җиңелә дә җиңелә. Аларның рухын күтәрү өчен Рөстәм Миннеханов социаль челтәргә җанатарларның видеосын урнаштырган. Акбарс алга, Гали апаның өметен аклагыз дип язып куйган президент. Алга, Акбарс, алга! Алга! Вперед, вперед, була русчасы! Бүгенгә менә шулар иде. Сәламәт булыгыз. Купил кэшбэк. Купил кэшбэк. С дебетовой карты МИР Акбарсбанка и с кэшбэком 10% на все этот процесс никогда не остановится. Установите приложение Акбарс онлайн и оформите бесплатную карту. Пришла Гайша по Крайханупе посоветоваться. Почему у тебя счета за электричество такие маленькие, а у меня большие? А мне Позис экономить помогает. Большой холодильник, а электроэнергию бережет. Позис. Экономный и надежный. Сделано в Татарстане. Сельхознап Киндери, Татарстан Республикасында авыл хуҗалыгы техникаларын җитештерүче һәм аларны запас частьләр белән тәэмин итүче алдынгы компанияләрнең берсе. Ышанычлы техника, югары сыйфат, отышлы шартларда нәтиҗәле хезмәттәшлек. Сельхознап Киндери җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте. Успейте купить квартиру в Казани без удорожания. В ипотеку по ставке 1,9%. Акбарс дом. Дом там, где мы. Звони 212 26 76. Сезон норковых шуб открыт. В Мехамании норковые шубы с капюшоном всего 65 тысяч рублей. Мехамания. ТРК Паркхаус. Распродажа верхней одежды. Женские куртки от 4599 рублей. Мужские от 4199 рублей. РСФ. Одежда для жизни. Карта забота платежной системы МИР от Акбарсбанка для пенсионных и социальных выплат. Переведите пенсию на карту забота, добавим 3000 рублей к первому зачислению. Оформите на akbars.ru. Нам, пожалуйста, синяков и для спокойствия что-нибудь. А что случилось? Только ты, Вера, держи! Да держу. Господи! Да вот, крышу чинили. Хорошо, что аптека рядом. В аптеках Фармленд кэшбэк до 25%. С 22 октября в Казанском цирке белорусская цирковая программа «Мост» приблизит то, что кажется далеким. Акционерное общество «Тата Агролизинг» запускает программу «Трейд-ин». Обменяй выгодно старый комбайн на новый. Подробности по телефону 203 86 02.
Центр интегративной психотерапии «Эра». Профессиональная наркология. Анонимно. Круглосуточно. Улица Закиева, 4. Телефон 265 99 11. Внедорожники премиум-класса Exit в Канавто. Exit VX от 4 миллионов 169 тысяч 900 рублей. 7 лет гарантии. Подробности в Exit Центр Канавто. 555 5555. Exit. Born for more. В Белке черная пятница. Скидки и подарки. Торопитесь за покупками. Белка, Татарстан 7. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Республикабызда температура шартлары сизелерлек үзгәрми. Киләсе минутларда һава торышы белән тулырак танышырбыз. Сезнең игътибарыгызга кызыклы мәгълүмат. Данил Мастердан яңа акция. Бары тик ноябрь азагына кадәр үзегез теләгән корпус җиһазына 10% ташлама белән заказ бир. Казандагы телефон 2 167 166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгыш Бөгелмә, Баулы азнакайда явым-төшем ихтималы зур, уртача 3 градус салкын. Төньяк көнчыгыш Түбән Кама яршаулы, Алабугада Котыра кор явачак дип фаразлана, уртача 3 градус суык. Төньякта Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида шулай ук карлы 5 градуска кадәр. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта Котыра урыны белән кар температура 4 градуска кадәр төшә. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә кар явачак, уртача 1 градус салкын. Чистай, Нурлат, Мамадышта шулай ук кар көтелә, 3 градуска кадәр салкын. Шимбә көн аяз булачак дип фаразлана. Явым-төшем туктаячак, температура түбәнәячәк. Сезнең өчен файдалы мәгълүмат. Аверсбанк шәхси затларга һәм корпоратив клиентларга банк хезмәтенең барлык төрен күрсәтә. Бизнес өчен банк расчет касса хезмәте, кредит, банк гарантиялары һәм акчаларны эффектлы куллану алымнарын тәкъдим итә. Квартиры с чистовой отделкой для тех, кто выбирает жизнь в новом формате. Жилой комплекс «Город-парк. Новые горки». 2677 677. Горки Әмәт паркы һәм Горки метросы янындагы Новые Горки шәһәр парк торак комплексында кулланылышка тапшырылган һәм төзелеп килүче кирпич йортларда фатирлар чиста һәм дизайнер эшләнмәләре белән тәкъдим ителә. Тулырак мәгълүмат 2677 677 телефоны буенча Грань төзелеш компаниясе. Башкалабыз Казанда кар явачак, уртача 3 градуска кадәр салкын. Җил төньяк көнчыгыштан атмосфера басымы терекемеш баганасының 753 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 89%. Җирнең магнит кыры тыныч. Санчи бөтен организмның эшчәнлегенә уңай йогытны ясый. Энергия бирә, йокыны яхшырта, баш авыруларын, хроник авыруны бетерә, кәефне күтәрә. Санчиның файдасы гасырлар белән сыналган. Юкка гына аны Кытай медицинаның хәзинәсе димиләр. 20-21 ноябрь көннәрендә Farmland аптекаларында Санчига 20% ташлама. Телефон 8927 236 71 75. Сайт sanchi.rf. Бүгенге менә шулар. Студияда Эльвина Насыбуллина иде. Сау-сәламәт булыгыз.